Болгар Ислам Академиясында Россия мусульманларының дини мирасы икенче халыкара форумы дәвам итә. Россиянең төрле төбәкләреннән җыелган дин галимнәре хәзерге заман диннәре һәм дини проблемалар турында фикер алыша. Бүген 28 октябрьдә Болгарда Мөхәммәд пәйгамбәрнең туган көне уңаеннан традицион Мәүлид ән-Нәби бәйрәме дә узачак. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та үзенең Instagram һәм ВКонтакте социаль челтәрләрендә мусульманнарны Мәүлид ән-Нәби бәйрәме белән котлап видеоролик бастырып чыгарды. Әйтергә кирәк, әлеге мөхтәрәм бәйрәм Татарстан мусульманнарының дини нәзарәте тарафыннан инде 8-нче тапкыр оештырыла. Имамнар, галимнәр, дин белгечләре Болгарга җыелып, исламны өйрәнү һәм үстерү проблемалары буенча фикер алыша. Любая тема, связанная с богословием, она требует... Теләсән инде тема дини тәгълимат белән бәйле. Ул җентекләп өйрәнүне якын килүне таләп итә. Шуннан да, нәкъ менә шушы Россия мөселман дини тәгълиматы мәктәбе ныгып формалашсын иде. Ул заман таләпләренә җавап бирергә тиеш. Бу бик тә мөһим. Җыелучылар катлаулы темаларны күтәрәләр. Дини каршылыкларны җайга салу, дини белем бирүне үстерү, яшь мөселманнарның тәңгәллеген булдыру, конфессияара мөнәсәбәтләр турында да сүз барды. Әлеге күзлектән караганда, республикада дин әһелләренә уртаклашырлык тәҗрибә бар. Болгар җире ул уртак җиребез. Монда без килә алабыз, татарлар гына түгел, Кавказ халык, Крымнар да килә. Аллаһка шөкер, шундый урыныбыз бар. Катнашучылар көнүзәк тема коронавирус йогышына каршы бергәләп көрәшү буенча да фикерләрен әйтте. Форумда катнашучылар үзләренең иминлеге турында да онытмый. Битне киеп йөриләр. Кирү юлында санитайзерлар тора, кулларны дезинфекцияләп була. Әлбәттә инде катнашучылар арасында социаль дистанциядә саклана. Шулай ук форумны онлайн режимда карау мөмкинлеге дә бар. Интернет аша чит илләр ислам галимнәре белән дә аралаша алдылар. Алар нигездә үз туган телләрендә, гарәп яки инглиз телләрендә аралашты. Форум мәйданчыгында тәрҗемәчеләр дә эшләде. Барысы да үзара тиз аңлашты. Делиться опытом достигнутых тех или иных научных изысканий и обсуждения насущных научных вопросов. Дорожная карта на будущее. Форумда беренче мәйданда фәнни конференцияләр, күргәзмәләр эшли, укулар оештырыла. Мөселман яшьләрне берләштерүгә багышланган студентлар конференциясе дә узачак. Ә бүген Мәүлид ән-Нәби тантаналары Ислам Академиясе залында кичке намаз укудан башлана. Намаздан соң барлык катнашучылар Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин җитәкчелегендә академиянең күп функцияле залына күчә. Шарада танылган дин һәм дәүләт эшлекләре, Россия төбәкләре мөфтиләре, мөхтәсибләр, Татарстан мәдрәсәләре вәкилләре һәм Болгар Ислам Академиясе укучылары катнашыр дип көтелә. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Лилар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.